Безләрне юктан бар әйләгән, безләргә тәүфыйк, һидаять, иман байлыгы насыйп кылган, рәхмәтләрен әйләгән, мөбарәк сәгадәт булган харам Зөлкагъдә айларында, сәгадәт булган Казаныбызның иң борынгы ошбу мәсҗидендә, Таш мәсҗидендә җомга намазында күрешергә насыйп кылган, тәүфыйк, һидаять, истикамәт белән безләрне бүләкләгән бердәнбер хак мәгъбүд, Раббыбыз Аллаһ Азза вә Җәлләгә күп мактаулар, хәмделәребез, сәнәләребез, нигъмәтләренә шөкерләребез булып торса иде, кардәшләрем. Бөтен җир йөзенә олуг рәхмәт булган, сөенеч белән килгән, өммәтем, өммәтем дип яшәгән сөекле пәйгамбәребез, Расулебез Мухәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә, аның гаиләсенә, аның сәхаби кирам дусларына салават вә сәлам, хәер догаларыбыз дәвамлы булсын иде. Хөрмәтле булган, кадерле булган кунакларыбыз, якын булган кардәшләребез, асдикауна, дуюфуна. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Аллаһ Раббыбызның сәламе, рәхмәтләре, бәрәкәтләре булса иде. Әлхәмдүлилләһ, зур сөенеч, шатлык. Шулай җир шарыбызның күпме почмакларының җитәкчеләр, әлхәмдүлилләһ, Ватаныбызның күпме почмакларыннан хөрмәтле булган хәзрәтләребез, кадерле кунакларыбыз, башкалабыз Казанга җыйналып, хәер-сәгадәт фикер белән күрешеп, исәнләшеп, бер-беребезгә дога кылып, сәгадәт булган олуг булган, Ватаныбыз өчен бик тә кирәкле булган сәгадәт очрашуларда, мәҗлесләрдә катнашабыз. Аллаһ Раббул Гыйззә һәммәләрегездән, барчаларыгыздан разый булса иде. Раббыбыз Аллаһ әлеге укылган аятьләрдә әйтте, Әлбәттә, Аллаһның дусларына, Аллаһның дусларына юктыр курку, Аллаһның дусларына юктыр кайгыру. Раббыбыз Аллаһ шулай мактап телгә ала. Аларның сыйфаты шулдыр, Аллаһның дуслары, алар Раббылары Аллаһка иман китерделәр. Әмәннә диделәр, иман китердек диделәр. Һәм дә әлхәмдүлилләһ вә кәну яттәкун, тәкъвалар җөмләсеннән булдылар дип Аллаһ Раббыбыз хәбәрен биреп әйтә. Менә бу халәт, иманлы яшәвебез, изгелеккә, яхшылыкка омтылышыбыз Раббыбыз Аллаһның дуслары җөмләсеннән безләрне әйли. Һәм Аллаһ Раббыбыз Алар өчен шатлык, сөенеч бу дөньяда һәм ахирәттә. Аларга юк түбәнсенү, аларга юк кайгы-хәсрәт, афәт, бәла, хурлык, дип Раббыбыз Алла мактап телгә ала. Һәм бу сүзләр һич тә үзгәрми. Бу Раббыбыз Аллаһның вәгъдәсе. Һәм дә бу олуг булган сәгадәт, уңышка ирешү, ди Раббыбыз Аллаһ Коръән аятьләрендә әйтә, кардәшләрем. Шуңа әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Ошбу намаз залларында, ошбу башкалабызда, Аллаһ йорты мәчетләрендә сибелеп, хөрмәтле булган дусларыбыз, кардәшләребез, кадерле кунакларыбыз бергә намаз укыйбыз, әлхәмдүлилләһ. Раббыбыз Алла, Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәбез ошбу нигъмәтләргә. Бу бит зур сәгадәт, күрешү, очрашу. Раббыбыз Аллаһның олуг булган рәхмәте бит. Аллаһ Раббул Гыйззә Коръән аятьләрендә, Иннәмәл муъминуна ихва, Берсектә мөэминнәр бит алар, бер-берләренә кардәшләр бит, туганнар бит, диеп. Һәм Аллага шөкер, без аңлыйбыз юлыбызны, төшенәбез кая барганыбызны. Бу очрашуларыбыз иллә фәкать матди яктан гына туплау түгел, иллә фәкать күплегебезне күрсәтү генә түгел, әмма ләкин Раббыбыз Аллаһка хакыйкый шөкер итүебез, бер-беребезне кардәш, туган итеп тануыбыз, әлхәмдүлилләһ, авыр, кыен мизгелләрдә бер-берләребезгә кул суза белүебез, бер-берләребез өчен Раббыбыз Аллаһтан дога кылуларыбыз, җәмәгать, тырышуларыбыз, игелекләребез, шуңа да, әлхәмдүлилләһ, бу тормышта, хәяттәге кылган игелекләребез, изгелекләребез, без кыйбла әһелләре, бик әйбәт беләбез. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә аятьтә әйтә, Әл-яумә лә янфәгү малун вә лә бәнун, илля мән әталлаһ бикальбин сәлим. Ул көнне бит файда бирмәс мал-мөлкәтләрегез, угылларыгызның, нәселләрегезнең зурлыгы, дусларыгызның күплеге, әмма ләкин Раббыбыз Аллаһ каршында файда биргәне, сезләрнең сәламәт йөрәгегез, дип Раббул Гыйззә әйтә. Шуңа да Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дә һәрвакыт игътибарыбызны йөрәкләребезгә, күңелләребезгә юнәлтә иде һәм әйтә иде, Әлә иннә фил җәсәди мудгатун, Вә ин салахат салахал җәсәду куллуху, вә ин фәсәдәт фәсәдәл җәсәду куллуху, әлә вә һиял кальб. Белегез, бәдәндә, тәндә бер ит кисәге бар. Әгәр дә ул ит кисәге сәламәт икән, сәламәт икән, Раббысы Аллаһны тануда, иман белән зиннәтле икән, хәер күркәм ниятләр һәм уйлар белән, фикерләр белән тулы икән, бөтен тән, бөтен тән, бәдән сәламәт, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Әгәр дә ул ит кисәге авыру икән, бөтен тән авыру, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм дә белегез, әгах булыгыз, бу калебләрегез, күңелле тәннәрегездә булган йөрәкләрегез, ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай әйтте, кардәшләрем. Шуңа өсләребездә мәсьүлият бик зур. Куллукум мәсьүлун. Һәрберегез мәсьүлиятле. Вә куллукум раин. Һәм һәрберегез көтүче, җавап бирәсез. Өсләрегездә мәсьүлият, җаваплык ята ди. Шуңа әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббызның рәхмәте илә, шулай ерак җирләрдән мөселман кардәшләребез, җитәкчеләребез, шулай якын итеп, күркәм итеп, әлхәмдүлилләһ, хөрмәтле булган абыйларыбыз, апаларыбыз, шунда бергә булып, Аллаһ Раббыбызның нигъмәтләренә шөкер итеп, очрашып, күрешеп, безләргә якын булган тарихи динебез, бабаларыбыз дин-ислам кабул иткән Болгарларда булып, әлхәмдүлилләһ, күркәм булган халәттә ошбу изге айларда көннәребезне уздырабыз. Аллаһ Раббыбыз разый булса иде. Аллаһ Тәбәрәкә вә Тәгалә сәгадәт, иман белән, һидаять белән яшәтсә иде, кардәшләрем. Аллаһ Раббул Гыйззә үзенең колларын Куръәни Кәримендә мактап әйтә. Дөреслектә алар шундый ки, әйтеләр, Калу Раббуна Аллаһ, сумма истәкаму. Әйтерләр, Раббыбыз Аллаһ, шуннан соңра истикамәттә, турылыкта булырлар. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дә васыять-насыйхәтләрен кыла иде, Я Расулаллаһ, я Аллаһның илчесе, иман китергәннән соң нәрсә кылыйк, нәрсә эшлик дигән вакытта, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Кул әмәнтә билләһ, сумма истәкыйм. Иман китердем дип әйт, ышандым дип әйт, Раббың Аллаһ тарафыннан килгәнне кабул ит, мөселман бул, соңра бу иманыңда тугры бул, дип, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, кардәшләрем. Шуңа әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббул Гыйззә разый булсын иде. Шулай илебездә, илебезнең сәгадәт булган бәрәкәтле почмагы Татарстаныбызда һәм дә әлхәмдүлилләһ башкалабыз Казанда шундый сәгадәт булган очрашуларның, күркәм булган сәгадәт Инде, әлхәмдүлилләһ, зур-зур мәҗлесләрнең узуы, форумнарның үтүе, бу җәмәгатул мөслимин, Раббыбыз Аллаһның нигъмәте. Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә әйтә, Вә лә ин шәкәртум лә әзидәннәкум. Әгәр дә шөкер итсәгез, әгәр дә Раббыбыз Аллаһка рәхмәтле булсагыз, арттырып бирермен, ди. Шуңа Раббыбыз Аллаһ арттырып, күбәйтеп бирсә иде, кайда гына яшәсәк тә, кайда гына гомерләребезне алып барсак та, Кайда гына динебезне күтәрсәк тә, кайда гына милләтебезне сакласак та, кардәшләрем, җиңеллек бирсә иде, мәдәт бирсә иде. Һәм дә әлхәмдүлилләһи раббил галәмин безләргә ныклык бирсә иде. Кардәшләрем, киләчәгебез гаиләләребездә, балаларыбызда, нәселләребездә. Расулыбыз саллаллаһу галәйһи вә сәлләм һәрвакыт моны әйтә иде, Бәллигу ганни вәләү ая, миннән бер аять ирештерегез, аңлатыгыз дип әйтә иде. Һәм инде, әлбәттә, өсләребездә зур мәсьүлият, бу безнең якыннарыбыз, балаларыбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте. Ма мин абдин истар'аху Аллаһу раиятан фалам якутха би нусхихи илля фалам яҗид раихатул җәннә. Кайсы колына, кайсы колына Раббысы әгәр дә гаилә насыйп итсә, угылларыбыз бар икән, кызларыбыз бар икән, оныкларыбыз бар икән, без әтиләр, без бабайлар, без әниләр, без әбиләр, без апалар, һәм дә ул аларны, шул якыннарын, балаларын, нарасыйларын, сабыйларын, әгәр дә җиләк җылысына уралган, күркәм булган нәсыйхәте белән урап алмаса, аларга игелек теләмәсә, изгелек теләмәсә, ахирәтләре өчен кайгырмаса, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, бу кеше җәннәтнең исен тоймас, бу кеше җәннәтнең исен сизмәс. Аллаһ Раббыбыз Расулебез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сәгадәт юлларында булырга насыйп кылса иде. Һәммә эшләребез, гамәлләребез бәрәкәтле булса иде, файдалы булса иде. Аллаһ Раббул Гыйззә кимчелекләребезне гафу кылса иде, ярлыкаса иде. Ватаннарыбызга көч вә мәдәт бирсә иде. Дошманнарын аяк астында иләсә иде, җиңү бирсә иде. Күкләр йөзләребез тыныч булса иде, матур, шундый сәгадәт кояшлы булса иде. Аллаһ Раббыбыз хәерле җәйләр бирсен. Аллаһ Раббул Гыйззә ике дөньяның сәламәтлеген әйләсен. Һәм дә сәгадәт булган үзенең йортында мәчеттә кунак булып бергә утырганыбыз төсле, Раббыбыз Аллаһ җәннәт түрләрендә дә безләрне бергә әйләсә иде. Шунда күрештерсә иде, шунда очраштырса иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بما من الآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى على نبينا رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين، واحشرنا معهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. بسم الله. قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. Сафлары җәмәгать тигез туры, бергәләп җомга намазыбызны ике рәкәгать фарыз укыйбыз. Аллаһу